Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Габдулла Тукай премиясенә кандидатларның берсе белән танышабыз. Студиябездә кунакта язучы, драматург, киносценарист Мансур Гыйләҗев. Мансур Гыйләҗев 1961 елда Казан шәһәрендә язучы Аяз Гыйләҗев гаиләсендә дөньяга килгән. Язучы, драматург, киносценарист. Казан дәүләт төзелеш архитектура институтын тәмамлый. 1983-86 елларда Мәскәүдә проектлар институтында эшләгәндә язучылык эшенә керешеп китә. Аның пьесалары Татарстан һәм Башкортстанның, Оренбургның театрларында куелган. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, язучылар һәм театр әһелләре берлеге әгъзасы, Туфан Миңнуллин премиясе лауреаты. 2021 ел өчен Габдулла Тукай премиясенә кандидат. Хәерле көн, Мансур әфәнди, исәмсез. Хәерле көн. Сез белешмәдән ишетеп үткәнебезчә, архитектура төзелеш академиясендә укыгансыз һәм архитектор булырга хыяллангансыз. Менә бу һөнәр язучылык эшенә ничектер ярдәм итәме? Барыбер иҗади өлкә бит. Әлбәттә ярдәм итә, чөнки архитектурада да, әдәбиятта да, драматургиядә да бөтен нәрсә идеядан башлана. Шуңа күрә ниндидер барлыкка килә идея, ниндидер яңа йорт төзисеңме, яки инде роман язасыңмы, я пьеса, я спектакль. Идея, шул идея сине борчый башлый. Һәм аннары син инде материал туплыйсың, менә архитектурада нәкъ шулай. Аннары композиция законнары, кануннары бар. Аларның белән инде кулланабыз. Шуңа күрә әйтәләр бит инде архитектура ул музыка, ташка әверелгән музыка дип әйтәм. Шуңа күрә менә кемдер параллель уздыра инде менә музыка һәм архитектура белән. Шуңа күрә ул бөтенчә бер тирәдә. Шуңа күрә бер адым гына ясарга кирәк, бер өлкәдән икенче закон. Закончалыклары берүгәме? Әтиегезнең күренекле язучы, халык язучысы Аяз Гыйләҗевнең киңәшләренә сез инде тугры егет дип беләм, һәм угыл буларак, һәм язучы, аның өчен дәвам итүче буларак. Менә бу мәсьәләдә нәрсәләр әйтер идегез? Менә әтинең киңәшләренә килгәндә, менә кешенең күңелендә бик күп сораулар туа. Яшь чакта ул сорауларга җаваплар бар иде. Чөнки үзең дә бит инде бик көчле итеп хис итәсең, табасың сорауларны. Аннары янәшәңдә әти, киңәшче, ниндидер сорауга җавап юк икән, әтиң ярдәм итә. Менә хәзер өлкәнәя баргач, үсә баргач, сораулар туа да туа, җаваплар кими дә кими. Һәм менә ничек яшәргә кайбер вакытны уйлыйсың, киңәшләшергә кеше дә юк. Үзең дә барып җитә алмыйсың кайбер мәсьәләләрдә, менә шундый тормыш катлаулана, шундый, шуңа күрә менә киңәшләр бик кирәк. Яшь тамашачыларны театрга җәлеп итү өчен сез борчыласыз. Менә интервьюларда мин шуны аңладым. Менә соңгы вакытларда хәл бераз үзгәрмәдеме? Театрга яшь тамашачыны без әзерләргә тиеш бит. Менә Курчак театрыннан башлап, дип беләм инде мин. Беренче чиратта минемчә тормышны тоярга кирәк. Тормыш ничек үзгәреп бара бит, шуңа күрә яшьләргә әллә ни кызык түгел инде элеккеге тормыш, борынгы тормышлар. Нәрсәдер алар табалар инде анда, әлбәттә, мәсәлән, Аяз Хакыйда, Аяз Гыйләҗев тәйме, ләкин аларга нидер яңалык кирәк. Шуңа күрә аларга менә табар заманында менә без Фәрит Бикшәнтәев белән Казан егетләрен куйдык бит, ул нык яңалык булды театр өчен, форма ягыннан да, фикер ягыннан да, атмосфера ягыннан да. Һәм шул чорда килде яшь тамашачы. Без аны күзәтеп тордык, ул бик кызык күренеш иде. Менә хәзердә минемчә ниндидер яңа дулкын бара. Күрәбез бит инде менә яңа жанрда туалар, музыкаль комедиялар, академия театрында, башка театрларда. Курчак театрда үзгәреп бара, анда заманча эшлиләр, анда форма хәзер нык үзгәрде, шуңа күрә билетлар табу кыен. Курчак театрына. Илгиз Зәйниев. Бу бик яхшы, матур күренеш бу. Мин нык шатланып карыйм, һәм бу күренеш безне уйландыра. Чөнки яшьләрне аңлыйсы килә, заманны ничектер яңадан кичереп, яңадан аңлап, шушы формаларга күчәсе килә, әлбәттә.
Яшь буласы килә. Мансур әфәнде менә заманында шул ук Казан егетләреннән озак тормыйча булган, шул тирәләрдә үк Бишура спектакле белән шаккатырдыгыз бит инде менә Фәрит әфәнде белән бергәләп. Менә бу кызыклы әсәр иде һәм аны бөтенесе яратып карады, сокланып карады. Аның дөньяга килүе ничегрәк булды? Аның без бит инде әби тәрбиясендә үстек. Мин әле ул чорда ул әсәр казанлыкларны кадәр язылды. Без әле әби тәрбиясендә идек. Әби белән нык аралаша идек. Әби бик сөйләшергә ярата иде. Акыл өйрәтергә дигәндә име. Һәм менә үз тормышын бик нык сөйли иде инде ул безгә. Һәм сөйли башлады нәрсәдер әйтә, менә Бишура килде дә, фәлән әйтте, әйтәм, нинди Бишура, нәрсәсе ул Бишура? Ул әйтә, менә һәр йортта һәм әби миңа сөйли башлады. Әйтәм, кайчан килә, ул нәрсә мин сорарга, сорау бирергә ярата идем, әби сөйләргә ярата иде. Менә шулай тирәннән Бишура, ул ихластан ышана иде. Бишура дөресен әйткәндә, ул бит инде иманның метафорасы дип әйтергә. Эпитет. Эпитеты. Һәр йортта Бишура яши дип сөйли инде. Мин аны күргәнем бар дип. Бәләкәй генә буйлы, шундый озын чәчле. Менә шулай мин аны күз алдына китерә башладым. Аннары әби инде тирәннән аңлата башлады. Кайчан килә ул, кайчан китә йорттан. Аны сакларга кирәк, аны белергә кирәк. Менә шуннан шушы идея туды. Һәр йортта иман булырга тиеш, Бишура яшәргә тиеш. Кеше иманын, ышануын югалта икән, Бишурада чыгып китә. Һәм йорт ихата таркала шул вакытта. Менә шушы идеяга нигезләнеп, менә мин һәрнык уйланам, менә шушы пандемия килү шул идея тирәсендә йөри минемчә. Халык азынды, шуңа күрә менә ниндидер проблемалар тудырыла халыкның тормышында. Әле дә күз алдымда менә төп рольне башкаручы Әсәр Аби Шакировның балта тотып, бүгеннән башлап Бишура дип мине белегез, үзем Бишура булам дип түбәгә менеп чормага менеп киткән. Менә шулай әле дә күз алдымда тора. Бишура, мин бит сине таныйм. Ярый шырмада син бар. Рәхмәт сиңа. Син булмасаң, бер үзем һич җиңелмәс идем аларны. Кемнәр соң бу? Кара җаннар. Кемнәр? Кара җаннар синең кан дошманларың. Ни кирәк аларга? Алар сине куарга, йорт нигезеңне җимерергә, нәселеңне корытырга телиләр. Минем бит аларга зыян кылганым юк. Алар бу дөньяга бары тик кара эшләр кылырга, кырырга, ватырга, җимерергә дип килгәннәр. Нигә мине сайлаганнар? Чөнки син бу авылның гына түгел, тирә-юньнең соңгы кешесе. Калганнарны алар берәм-берәм юк иттеләр инде. Күршеләрем? Синең күршеләрең бу җирдә хуҗа булып яши алмадылар. Әллә кайчан бил бирделәр алар. Әйтәм бит, менә бу спектакль ниндидер бер программ әсәр кебек, ул халыкны кузгатып җибәргән әсәр иде. Менә шунысын өстисем килә. Инде килеп менә бүгенге көн эстетикасына бәрелсәк, судан ак, сөттән пак итеп күрсәтергә теләү бар бит инде менә милләтне. Мин моны теге начар дип әйтмим, бәлки ул күпмедер өлешчә дөрестер дә. Ләкин бу фикер белән сез килешеп бетмисез бугай. Бездә бит инде кешеләр һәм кешеләргә хас булган кимчелек безгә дә тегени хас дип әйтим микән. Менә үзегез нәрсә дип уйлыйсыз бу хакта? Минемчә, без әлбәттә милләтләр, без яратабыз. Халыкны дөрес күрсәтергә кирәк. Bütün кимчелекләр бар бездә. Bütün кимчелекләр. Мин хәтерлим, кызганычка каршы түгел, бу нормаль күренеш. Нормаль күренеш. Алар бигрәк тә кирәк, аларны ачып күрсәтергә кирәк сәнгать әсәрләрендә. Чөнки конфликт көчле булырга. Без bütün нәрсәне тасвирласак, ак төс белән генә име? Конфликт булмый. Бернинди конфликт булмый. Шуңа күрә аннары ямьсез күренешләрдән куркырга кирәк түгел. Менә Гаязхакый фәхишәлек турында язган бит, име? Без бит инде фәхишәлеккә тартмадык, ул әсәрдә име, сәхнәгә күрсәтә. Киресенчә, име? Ниндидер тәҗрибә булсын дип, име? Матурлыкка тартырга тырыштык тамашачыны.
Шуңа күрә анары Марсель Сәлимҗанов менә ул бәхәсләр күптән бара инде. Һәм мин катнашкан бер пресс-конференция кебек ни булган ел тамашачы белән бергә. Һәм шул проблемалар турында сөйләшкәннәр, анда күп халык әйтте инде татарга хас түгел, теге арак эчү, фәлән, теге хәзрәтләрнең ямьсез ниләре, теге үзләрен тотулары. Марсель Хәкимов шунда бик эмоциональ кеше иде бит инде, сәхнәгә чыкты да, без милләт түгелме ди, без чын милләт, бездә бөтен нәрсә булган һәм бар ди. Без фәхишәлек тә булган ди, аракы эчүдә, караклар да булган ди, сугышканнар ди татарлар, бөтен нәрсә булган ди. Шуңа күрә куркырга кирәк түгел, дөрес нәтиҗә ясарга кирәк. Һәм дөрес тасвирларга, дөрес күрсәтергә сәнгать әсәрендә. Шуңа Менә дөрес нәтиҗә ясарга кирәк дигәне бик ошады әле миңа. Шуннан да шулай. Инде менә сез кино сценарийлары язу буенча да бик актив кеше. Менә аның үзегез генә белгән, үзегез генә ачкан берәр серен әйтерсез микән, уртаклашырсызмы дип әйтимме? Бармы андый хикмәт? Андый сере бар аның. Менә син язган материалга битараф булмаска кирәк. Менә идея сиңа тынгысызлык бирергә тиеш. Син җугыңны югалтып, менә мәхәббәт кебек нәкыйме, шул әсәргә гашыйк булырга тиеш син. Ул булмаса син битараф йөрсәң, менә шушы материалга кайбер кеше бит заказ белән яза, акча эшлим дип әйме. Чын сәнгать әсәрен алай тудырып булмый. Ихластан ышанырга кирәк, гашыйк булырга кирәк, язган персонажларыңа, образларына. Һәм идеяга ышанырга кирәк. Син нигезенә нинди идея салдың, шуңа ышанып эшләргә кирәк. Соңгы вакытта кино белән бәйле нинди эш башкарасыз? Өстендә эшлисез дип сорыйсым килми инде, нинди эш белән бәйле? Башкарабыз, менә хәзер тиздән булыр инде премьера "Исәмесез" дигән спектакль куелды 2 ел элек. Менә шул "Исәмесез" дигән пьесаның аның кино варианты да бар. Шуңа күрә инде менә материаллар төшерелеп бетте. Менә хәзер инде монтажлар, ниләр бетә, ала бирсә, берничә айдан экраннарда күрербез ул фильмне. Аның исеме дә "Исәмесез". Инде менә кино турында сүз башлаганбыз икән, бу сораудан кача алмыйбыз. Татар киносының язмышы турында сөйләшү ниндидер бер нәрсә җиргә әйләнде кебек инде ул дәвамчан. Менә акча җитмиме татар киносын дөнья күләменә чыгарырга, талантлар җитмиме? Кайсысы икән? Беренче чиратта, минемчә, татар киносының идеясы җитми. Ниндидер идея булырга тиеш. Идеяләр банкы бәлки. Максат белән, юк, гомуми юнәлешне. Кайда барабыз без? Мәсәлән, коммерческий фильмнар бар, фестивальный фильмнар бар, көлке фильмнар була, мол, аннары теге үзешчәннәр дәрәҗәсендә генә фильмнар була, мол, әллә инде бөтен дөнья фильмнары турында уйлыйбыз. Шуңа күрә хәзер эзләнү бара. Менә ничектер тәҗрибә җыябыз без. Шушындый фильмнар төшереп карыйбыз, шушындый фильмнар. Аннары әлбәттә лидерлар, әлбәттә шәхесләр кирәк, алар барлыкка киләчәк. Иншалла. 10-нчы мөселман кино фестивалендә сез жюрида катнаштыгыз, жюри эшендә. Менә дөнья фильмнарына карата һәм үзебезнең фильмнар белән чагыштырганда ниндирәк фикерләр туды? Фикерләр әлбәттә туды, чөнки жюри эшен башкарганда бөтен фильмнарны карап барасың инде. Мине нәрсә гаҗәпләндерде? Менә төрле илләрдән килде бит инде фильмнар, һәм алар төрле темаларга төшерелгән, һәм темалар аерылып тора. Чөнки күп илләрдә, гарәп илләрендә, Европа илләрендә дә сугыш, канлы сугышлар бара, теге табигать катастрофалары бар, җир тетрәүләре, төрле нәрсәләр. Ә без бик ачлык дигән нәрсә бар бит әле, андый күренешләрдә. Ә без бик тыныч илдә яшибез икән, тыныч республикада. Шуңа күрә менә әйләнеп кайтабыз темаларга, безнең темаларда теге бүген көндә бит теге бернинди зур бәрелешләр, конфликтлар, теге халыкара конфликтлар бигрәк тә инде. Бездә бит ул нәрсә бөтенләй безгә хас түгел, таныш түгел ул нәрсәләр. Менә башка илләрнең фильмнары күбрәк менә шушындый нәрсәләргә нигезләнгән. Халыкара конфликт, мол, табигать катастрофасымы, канлы сугышмы. Менә шуңа күрә менә безнең ниндидер менә үзебезнең юл булырга тиеш.
Бездә бит инде теге, мәсәлән, якут киносы, аларда бит табигать бик көчле, иркен һәм алар табигать арасында яшиләр. Бездә дә ул темага без табигатьтән әзрәк читләштек, Без күбрәк инде шәһәр тормышына тартылабыз, шундый формаларга. Менә шундый анализлар ясадым мин. Безнең темалар, безнең күбрәк мәхәббәт, аннары безгә, минемчә, хосул комедия, күбрәк комедиялар булырга тиеш. Музыкаль комедия, минемчә, кино өлкәсендә бик уңышлы булырга тиеш ул. Менә театрда иң уңышлы жанр бит инде безнең музыкаль комедия. Кино жанрында да шулай булыр дип уйлыйм мин. Демәк, утырып эшләгән кеше басып ял итә дигәндәй, безнең юнәлеш булырга тиеш. Шулай. Менә бит әле бар безнең зур шәхесләребез, менә шул ук Тукай турында да күңелгә ятырлык, күңелгә тулырлык яхшы кинофильмнар, кинокартиналар күргәнебез үк, Токташлар, башкалар, менә Батыршалар дигәндәй инде. Менә аларны төшерү реаль әйбер микән ул? Ул реаль әйбер, ләкин ул бик масштаблы фильмнар булырга тиеш. Теге үзешчәннәр генә дәрәҗәсендә, теге бәләкәй генә бюджет белән аны эшләп булмый. Ул шәхесләр бит, минемчә, бөтен милләт бит ул шәхесләр тирәсендә туплана. Һәм без шул шәхесләр тормышы белән әйтәләр бит, тел булмаса милләт тә бетә бит. Шәхесләрдән нәкъ шулай милләтне туплап, берләштереп тора торган шәхесләр. Һәм алар, минемчә, без әле әзер түгел. Тукай турында, Җәлил турында зур масштаблы. Аларны бит Мәскәүләргә генә биреп булмый. Аларны без үзебез төшерергә тиеш. Асылы җыела. Алар аны киләләр, акча эшлиләр. Төшереп китәләр алар. Ләкин анда теге татар җаны, татар сәре, рухы, татар атмосферасы булмаячак. Менә шунысы бик мөһим шул. Инде бер җитди мәсьәлә дип әйтим микән, төрле фикерләр уята торган әйбер. Театр тәрбияли диләр берәүләр. Кемдер әйтә, театр гомумән тәрбияләми, аларның вазифасына керми диләр. Сезнеңчә ничек? Ул бит турыдан-туры тәрбияләми. Чөнки ул бит дәрес формасында бармый да һәм була алмый. Ләкин чын спектакльгә килә икән кеше, ул уйланып утыра. 2-3 сәгать ул уйланып утыра. Менә шушы тәрбия. Менә шул бит инде тәрбия, Ул үз фикерләренә, нәрсәдер хуплый сәхнәгә, нәрсәдер шикләнә башлый, күңелен сакландыра. Аның ниндидер фикерләре туа башлый. Шуңа күрә менә бу чын тәрбия. Аннары менә мин гел әйтеп барам инде, тел турында без сөйләшәбез, Ничә тамашачы килә кич сайын, безнең бит 17 дәүләт театры. Күпме халык театрлары бар. Димәк, заллар тулы кич сайын, Шуңа күрә ничә кеше килә тел өйрәнергә. Минем танышлар арасында бер сүз татарча белмәгән дусларым бар, Хәзер менә татар телен өйрәнәләр, чөнки театрга йөрисебез килә, аңлыйсы, татар юморын аңлыйсы килә, татар дөньясын. Шуннан да кызык. Инде менә бүгенге татарда Галиәскәр Камаллар, Тукайлар туа алмаячак дип раслагансыз бер интервьюда. Менә нәрсәгә нигезләнеп әйтәсез мондый фикерне? Ничек алай ул? Ничек алай фикер? Кайчандыр әйтелгән ул фикер, ләкин мин фикеремне үзгәртә барам. Минемчә, ул ялгыш фикер булгандыр ул. Чөнки ләкин күренми. Мин уйлаганым, атмосфера юк, нигез юк дип. Бәлки еш туа алмыйлар дип әйтергә теләгәнсездер. Юк, генийлар алар бит теге нигез тудырылган нигездә генә урында гына тумый. Алар бит каршылык белән дә туа. Киресенчә, шуңа күрә бәлки киресенчә мин һәр фикерне менә үзгәртәм. Киресенчә, бәлки хәзер гений туыр бездә. Мөмкинлекләр кимегәндә язарга да, иҗат итәргә дә мөмкинлекләр әз генә кимеде соңгы вакытта. Теге Советлар Союзы чоры белән чагыштырганда инде. Шуңа күрә бәлки ситуация үзгәрер. Бер танышым әйткән иде, менә Илһам Шакиров 100 елга бер туа дип әйтәләр. Инде хәзер менә 100 еллыгы җитеп килә якынлашып, әле Илһам Шакиров күренми дигән менә шуңа бинаән, шуңа таянып инде шундый фикердә этәргә уйланырга этәрә. Инде менә соңгы вакытта яза торган берәр пьесагыз турындамы, яңа әсәр турында дип әйтимме? Әлбәттә, инде язучы кешенең багажында алар күптер. Ниләр белән мәшгульсез? Нәрсәләр яздыммы? Соңгы вакытта. Мин
Мен инде театр үземә рәҗәкать иткәне белеп, мин бик якын күрәм Гаез Хакыйның иҗатын. Шуңа күрә алар килгәннәр шундый идея белән Сөннәтче бабай нигезендә пьеса язарга. Мин пьеса формасында яздым. Сөннәтче бабайында, нигезендә генә инде шулай үземнең мотивлары буенча. Аннары инде кызып киттем дә, шул тарихи пьесалар язасым килгән инде. Бездә бит әсир французлар булган 1812 елдагы сугыштан соң. Менә шул француз һәм бер татар кызының арасында туган мәхәббәт турында пьеса яздым мин. Шундый тарихи пьеса. Менә телебездә бар бит инде теге «Пырдымсыз» дигән сүз бар, ишеткәнегез бардыр. Менә минем уйлавымча шул француз әсирлегендә булып кайткан татар сүзләре «пардонсыз» дигән сүздән алмадылар микән аны. Шундый фикер дә туа. Инде менә Тукай премиясенә тәкъдим ителә сезнең иҗатыгыз әйме. Үзегез менә шул хакта ниләр уйлыйсыз? Ул премияга ичке әзерлек кирәк. Әзер булырга тиеш. Мин ничектер элек менә нишләп мин тәкъдим ителмәдем моңа кадәр име. Мин аның турында уйлаган да юк. Менә әзер булмаганмындыр дип уйлыйм. Вакыт җитмәгән. Менә минем нәрсә сөйлисем килә тагын. Заманында без Дамир Сираҗиев белән Ахыр заман дигән спектакльне куйдык сәхнәгә. Шыңгыз Айтматовның Плах романы нигезендә. Мин шуның пьесасын язган идем. Нариман Камаловлар уйлаган иде. Нариман уйнаган янда. Әзгәр Абый Шакиров, Дамир Сираҗиев режиссер иде. Һәм Зөлфия Зарипова, анаранда Ринат Абдуллин, композитор. Менә шул пьеса, спектакльне тәкъдим иткәннәр Муса Җәлил премиясенә. Ул вакытта Шамил Зинурович директорның театры иде, ул мине чакырды да әйтә, Мансур, син бит әле бик яшь, миңа ул вакытта 26 яшь иде. Ул әйтә, син үзеңнең исемеңне тәкъдим итмә инде, ул Муса Җәлил. Башка кешеләр алсыннар, син өлгерерсең ди. Синең әле вакытың бар, син бик яшь. Менә 30дан ел артык бер мизгел кебек узган да киткән. Бәлки тәкъдим итүдә дөрес булган булыр иде, чөнки 26 яшь бит инде менә янып эшли торган вакыт. Андый әйберләрне үз вакытында алу бәлки мәслихәтрәктер. Бәлки шулай булгандыр. Мансур әфәнде, сезгә иҗади уңышлар телибез һәм әлбәттә менә бу премияләрне алып, яңадан илһамланып, милләтебезгә яңа әсәрләр, яңа киносценарийлар тәкъдим итәргә насыйп булсын. Иншалла. Иншалла. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Габдулла Тукай премиясенә кандидат, драматург Мансур Гыйләҗев булды. Тапшыруыбыз тәмам, бергә булыйк, бердәм булыйк.